Фестиваль таныштырды, шулай бит, Вахап фестивале. Ничек әйе. булды соң бу тарих? Сөйләп китегез әле. Беләбез инде 200-дә шунда килгәнегезне, калганын без белмибез. Аңа кадәр 2 ел алдан мин эшли башлаган Вахап фестивалендә, аның канаты астында. Аннан инде Рифат Ахметович фестиваль узды да, Рифат Ахметович миңа шалтырата. Продюсер Рифат Фаттахов икән әйтеп Әйе, китегез. продюсер үзебезнең. Гөлсерин әйдә әзерлән ди, Шупан санаторийныга җыр алырга барабыз ди. Сине ди бер егет белән таныштырам. Алай димәде ул. Бер бик әйбәт яңа йылдыз таптым диде ул. Ансын әйтергә уткам, ярар инде. Бик мөһим сүз озат. Әйе. Шуннан. Аннан соң инде Рифат Ахметович миңа адресын бирде, Гөлсеринең телефон номерын кәгазьгә язып бирде, мин киттем Гөлсеринне алырга. Шуннан барып алдым да, шуннан танышып киттек без. Ха сөйлим инде, монсын мен. Сөйләләйде. Машинага кирип утырдым. Ак Мерседес белән килде инде бу 14 дигән. Сын җегетләр өчен түгел, җегетләр машинасы. Хәзер кирип утырдым да сөйли. Мин моны аңламыйм. Шикелди. Мишәрчә. Әле ул сөйли дир дип. Аңламыйм. Мәйтем, менә бу булай дир, тигеләй дир. Мәйтем, нинди сүз микән бу? Ярар, аха дип бардым инде. Теге танышып киттек, сөйләшеп киттек. Миңа сөйләшү ошый, уйлавы ошый, иркен рәхәт сөйләшергә барып җиттек. Шуннан танышып киттек инде без. Яхшы егет дип уйладың инде бу вакытта. Әйбәт егет дип уйладым мин. Мин аңа егеткә караган шикелле карамаган идем. Әле мин аңа кызлар эзләп йөрдем. Андай вакытлар да булды. Мин дә кызлар тәкъдим итте ул сиңа. Хәтерләмим дә ха. Яхшы кызлар. Мин өйләнгәннән соң бөтен кызларны оныттым. Шуның өчен менә Вахап фестиваленә килгәч, теге мин еш шуны әйтергә яратам инде, Вахап фестиваленә килгәч мин үземнең теге хыялымны чынга аштырдым, артист булдым, әйме. Икенчедән шушы фестивальгә килгәч мин үземнең мәхәббәтемне таптым.